Не могу так поступать. Яб Мәркәзи сәчки карарғаһының Ясамал район шөбәсендә Милли Мәҗлисә депутатлыгы намзәтлеге Яңа Азербайҗан партиясе тарафыннан идәле сүрелгән 17 сайлы Ясамал 3-нче сәчки даирәсендә кайда алынган Илнур Аллаһвердиевнең сәчиҗләре белән нәүбәтте görüşү кечерилеп. Görüşдә Яб Ясамал район тәшкилатының сәдри Тагы Әхмәдов чыгыш эдәрәй өлкә башчысы Илһам Әлиевнең һаята кечердеге угырлы сиясәт, кадр ва структура ислахатлары хакында геніш мәлумат берип. Өлкәмизнең кечтеге угырлы инкишаф юлыннан һаята кечерилгән бәйнәлхалык әһәмиятле ва эләҗә дә республика медиаслы лайиһәләрдән сөз ачып. Тагы Әхмәдов депутатлыгы намзәт Илнур Аллаһвердиев барәдә сәчиҗләргә мәлумат берәрәй, сәчиҗләре она сәс вермәгә чагырып. Görüşдә чыгыш эдән депутатлыгы намзәт Илнур Аллаһвердиев платформасында кайда алынган вазифаләрдән әтрафлы данышып. Хәйдәр Әлиев мәркәзенең әмәктәше кими Улы Өндәр Хәйдәр Әлиевнең идеяларының тәблигенә дә диккәтле янаштыгыны билдирәрәй, Япон сәдри президент Илһам Әлиевнең апардыгы сиясәтен генç нәсел ашланмасына төфәләр вермәгә чалыштыгыны диккәтә чатырып. Görüşdə Memarlıq və İnşaat Universitetinin rektoru Gülçöhrə Məmmədova, namizədin vəkili tanınmış kulturoloq Fuad Məmmədov çıxış edərək, Elnur Allahverdiyevin şəxsi keyfiyyətləri fəaliyyəti ilə bağlı fikirlərini söyləyiblər. Bildirilib ki, əqli, mənəvi, intellekt mədəniyyəti şəxsiyyətində vəhdət halında birləşdirən və inkişaf etdirən Elnur Allahverdiyev cəmiyyətdə özünə layiq hörmət qazanan sağlam düşüncəli ziyalılarımızdandır. Görüşdə seçicilərdən Murad Dadaşov, Tahir İmanov, Əli Cəfərov, Qızxanım Əliyeva və başqaları çıxış edərək Namizədə uğurlar arzulayıb 9 fevralda yapın namizədi Elnur Allahverdiyeva etimad göstərəcəklərini bildiriblər. Mirqəmər Mənsimova, Nəzakət Ələddin qızı, Orxan Elxanlı, Səs TV. İş üçün də biz bu həmin o şirkət açıbdır.